илебез, безнең җиребез, безнең телебез монда. Безнең әниебез Татарстан. Шундый яхшы бәйрәм. Бу бәйрәм пишән базары. Быелгы пишән базары халыкның күңелендә ниндидер үзенчәлекле рәсем булып истә калачак дип уйлыйм. Пишән базары – это необыкновенная каждый год атмосфера. Biz бик күп кызыклы чараларның, шул исәптән бүгенге пишән базарының шаһитләре булдык. Это очень большой праздник, это необыкновенно заряжает человека на целый год. Мы целый год всегда ждем этого момента. Какие все сегодня радостные, красивые, необыкновенная энергия здесь. И, конечно же, то, что мы можем прикоснуться еще раз к своей истории, к своим корням, услышать любимых артистов, любимые мелодии. Обменяться друг с другом добрыми словами и пожеланиями, это, конечно, дорогого стоит. И сегодня, вот в этот красивый солнечный день на берегу красивого озера, я хочу всем пожелать доброго здоровья, всегда быть в хорошем настроении, поддерживать друг друга. Бик яхшы кәеф кешеләрнең. Менә монда кеше аралаша, таныша, шәйләр ишә. Бик матур урын. Шуңар бу чара бик яхшы оештырган, бик яхшы үтәр. Менимчә, кешеләр ни өчен монда киләләр? Чөнки татарларга миллилек җитмәй. Алар монда киләләр, татар теленә сусап киләләр, татар мәдәниятенә. Хәзер күбесе татарлар да, башка милләтләр дә русча сөйләшә. Монда барыбер татар теленә ишетергә мөмкинлек күбрәк. Барыгызны да мин бәйрәм белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, гел шушындый күркәм, матур, чибәр, тырыш халык булып яшәргә безгә Аллаһ насыйп итсен дигән теләктә саубуллашам.
Allah nige yana inger mindim yüreğim. Yaratırlar kimler biz bu yerge, yaratmagan yürek yanalmay, yanalmagan yürek tüger, yanalmagan yürek tüger, yaratmışa bizge